татар телен өйрәнү курслары эшләп килә инде менә байтак еллар. 2001 елдан алып, 2003 елда без кабат яңа сулыш алып эшләп киттек. Киләсе атнада 26 сентябрь көнне на следующей неделе, 26 сентября, кичке сәгать 7-дә, в 7 часов вечера, безнең беренче бу уку елында беренче җыелышыбыз. Мы встречаемся первый раз в этом учебном году, поэтому всех желающих и не желающих тоже чакырабыз үзебезгә. Приходите, умарта йөрәктә. Ни өчен умарта дигән сорауга җавап эзләгәндә, безнең туган телебез ул бик тәмле бал сыман, менә бүген өстәлдә шул хәтле матур тәмле бал, кәрәзле бал бар иде бүген. Шуңа күрә біз анда барабыз да гөрләшеп бал ашарга җыелабыз. Ни өчен икенче төрле умарта, димәк, татар телен өйрәнгән кешеләрдә точно монысы инде вакыт белән тикшереп караган әйбер, Альцгеймер чире булмаячак. Чыннан да, чөнки татар теле ул безнең аналитик тел, баш бик яхшы эшли, математика ягыннан да бик башны әйбәт уйлата. Шуңа күрә 26 сентябрь көнне, 26 сентября, кичке сәгать 7-дә барыгызны да көтәбез. Где мы сидим? Для тех, кто знает и не знает. В этом году сменился адрес. Первая встреча пройдет на улице Большая Татарская. Это не дома Садулаева, сразу говорю, потому что люди шапкалла, шулайма. Сейчас проговорю еще раз адрес. А дальше мы будем заниматься в библиотеке имени Ленина. Кем булган? Она библиотека имени Ленина, это метро библиотека имени Ленина, Боровицкая команда. Боровицкая библиотека. Шунда восточный центр, да, демек. Безнең татар теле дәресләре атнага 2 тапкыр по понедельникам и по четвергам будут проходить. По оплате тоже есть у всех вопросы, сразу проговорю, у нас нет тайн. Шулайма, в месяц стоит обучение 1200 рублей. Не один урок 1200, а в месяц обучение стоит 1200 рублей. Шуңа күрә рәхим итегез. Большой семьей давайте дружить и бөтенсен көтеп калабыз. Вот у нас уже, я очень рада, что я вижу некоторых наших слушателей. У меня ходящий безнең реклама бар, Эдвард, общий малай, шулаймы? Әйе, ул да шулай безнең общий малай. Мы, блядь, гомер инде шулаймы? Менә шулайрак, рәхим итегез, сорауларыгыз булса, мин җавап бирергә әзер сезгә. Танышуыма бик шатмын. Бер сорау бар әле. Әйе, көтәм. Бенедикт буламы анда? Умартадамы? Бенедиктов белән мин күрешәм Эхо Москвада, чыннан да, ләкин аның ярдәмчесе белән эшлим, Максим Курников белән тапшыруларны без бергә әзерлибез. Әйе. Бенедикт белән кирип киткән язарга кергән вакытта гына күрешәм. Әйе.